Казан дәүләт аграр университеты бинасында күренекле галим, техник фәннәр докторы профессор Россиянең атказанган фән эшлеклесе Алмаз Юлдашевка мемориаль такта ачылды. Татарстан фәннәр академиясенең әгъза мөхбире 400-дән артык фәнни мәкаләләр авторы. Ул берничә дистә ел Казан авыл хуҗалыгы институтында механикалаштыру факультетында эшли. Искә алучы арасында Алмаз Юлдашевның хезмәттәшләре, укучылары, югары уку йорты, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчеләре, фикердәшләре һәм туганнары катнашты. Исән булса, аңа быел 95 яшь тулыр иде. Алмаз Киямыч, мин белүемчә, ул әле менә шундый зур галим булуы белән дәгән бик татар җанлы кеше иде. Ул безнең менә Татарстанда шушы үзенең фәнни юнәлеше буенча татар галимнәренең иң беренчесе булып тора. Ул менә бу татар балаларына татарча югары белем бирү өчен үзе менә эшләгән дәврдә бик зур көч куйды. Мин аны үземдә беләм, минем әле үземнең бүлмәдә аның тракторлар һәм автомобильләр дигән татар телендә язылган китабы да тора. Аның кулы белән куелган.